Гадәттән тыш истелекне күпләр бик авыр кичерә. Синоптиклар июль айында да һава торышы нормадан җылырак булыр дип фаразлый. Җәй шелләсендә озак вакыт кояш астында торуның башка сугу куркынышы да бар. Кызудан ничек сакланырга табиблар нәрсәләр киңәш итә? Бу хакта киләсе язмада. Җәй башыннан Казанда 50 кеше табибларга кояш һәм җылы сугудан зарланып мөрәҗәгать иткән. Югары температура уяулыкны да киметә. Күпләр кызудан саклануның гади кагыйдәләре турында оныта. Эсседә баш киемнәрендә кимиләр. Баш әйләнү, тән терисенең төсе үзгәрү, тирләүдән туктау, күңел булгану, кызу сугуның төп билгеләре шулар. Это бледность кожных покровах, это Тиренең төсе үзгәрсә, тирләүдән туктасагыз, хәлсезлек сизсәгез, табибларга мөрәҗәгать итегез. Өлкәннәрдә дә, балаларда да шушы билгеләр тагын баш әйләнсә, күңел булганса, булар да эссе сугу билгеләре булырга мөмкин. Йөрәк, кан тамырлары, башка хроник авырулары булган кешеләргә сәламәтлеккә аерым игътибар итәргә кирәк. Любые перепады температуры. Температураның һәм атмосфера басымының кинәт үзгәреп торуы һәр кешегә, бигрәк тә авыруга бирешүчән кешеләрнең сәламәтлегенә тискәре йогынты ясый. Һава температурасы югары булганда саклык чараларын күрергә кирәк. Алкогольле эчемлекләр сәламәтлеккә нык зыян сала, организмны сусызландыра. Белгечләр кояшта һәм фитнес залларында күнегүләр үткәрергә киңәш итми. Больше употреблять воды, чистые. Күбрәк чиста, газсыз су эчәргә тырышыгыз. Чәй, кофе, татлы эчемлекләр, сыра эчүне чикләргә кирәк. Тәнгә турыдан-туры кояш нурлары эләккәндә, шулай ук транспортта яки өйдә чакта артык кызу булса, эссе сугарга мөмкин. Кечкенә балаларны аерым контрольдә тотарга, урамда озак йөрүләренә юл куймаска кирәк. Гаилә белән кичен, кояш байгач урамда йөрү файдалы. Айзилә Батырханова, Валентина Васильева, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.